Уважаемые гости, Тукаевцы, действительно такой вот, можно сказать, праздничный день, праздник мужчин. Мы здесь собрались по другому поводу. Чынында бүгін жігітлер бейрамы күні шушылай жиыларға туры келді. Ансар Ахатовичның бүгін мына шушындай мемориал тақтасын ашырға есеплейбіз. Мында енді ана келген кішілер барса да бірге эшләп, хөрмәт иткән кішілерді әйтәсем килә. Мин аның белән бер чорда эшләмәсәм дә, мин аны йөзгә белеп яшәдем. Шул ук вакытта кеше алып баручы әйткәндә, үзенең гомерендә ниндидер из калдырырга тиеш. Ул балаларын тәрбияләргә тиеш. Мотор итеп тормыш корып, эшләргә, яшәргә тиеш. Кеше инде шуңа туа, шундый максат куеп яши дә. Кызганыч, Аллаһы Тәгаләнең кудрәте шулай. Кемгә күпме гомер биргәнен без беребез дә белмибез. Иртән торып, өстебездәге кием белән качагында дөньяны камап алып яшәрбез кебек тоябыз. Ләкин кеше яши торган гомер ул бик кыска. Шушы кыска гына гомердә дә үзенең изен калдырган, үзенең эш стилен калдырган кешеләр күп түгел. Андыйларның берсе безнең коллегабызның Роза Николаевнаның иптәше Ансар Ахатович. Ул килен бияна туфрагыннан була диләр. Килен хатын ул ир белән бер калыптан була инде. Алар бер төрле характер. Роза Николаевна да менә шулай бик матур иттереп үзенең эшен башкара, бик матур балалар тәрбияләп үстергәннәр. Роза Николаевна чыннан да тормыш иптәшлеге белән дә чын күңелдән горурлана аласыз. Һәм горурланып та яшисез бит инде. Менә шуңа күрә киләчәктә дә шулай итеп яшәргә язсын. Без үзебезнең гомердә нандый кешеләрне бер вакытта да онытмыйча искә алып яшәргә кирәк. Алар район өчен, халык өчен, үзенең эшли торган тармагы өчен бөтен көчен биргәннәр. Бәлки сәламәтлеккә шушылай бирелеп эшләүнең дә зыяны күп булгандыр. Әмма җик кенә булмасын, ул башкача эшли булмаган, шушылай итеп эшләп безнең арадан киткән. Ләкин ул бүген безнең белән ул гаилә чилендәре белән сөйләшә, ул бүген сөйнә. Ул кемнәрнеңдер төшләренә керәчәк, яхшы хатирәләре белән шулай булгачтын. Безнең арвахларыбыз барса да безнең белән инде. Ул теге дөньяга китеп бардың да, онытылган түгел, шуңа аны шушылай итеп кабул итәргә кирәк. Мин рәхмәт Алмаз Габдуллович сезгә. Моның башында күбрәк сүз тордыгыз, яшермим. Бүген бөтен республиканың ветеринария врачлары монда җыелган. Аларның менә шушы җыелып килүенә район советы һәм башкарма комитеты исеменнән Тукай районының сезгә чын күңелдән рәхмәтләремне җиткерәм. Сез монда килгәнсез икән. Ул безнең шатлыклы һәм борчулы мәсьәләләрне уртаклашырга дип килгәнсез, бик зур рәхмәт. Үзегезгә шушындый кайгы хәсрәтләр килмәсен. Инде киләчәктә дә матур иттереп сезнең җаваплы булган тармагыгызда эшләргә, яшәргә язсын.